Лайыш райондағы табиғат һәйкәле архиерей күле. Яр буйында су тонык, пычранган, күбекләнгән. Һәр вакыт чисталыгы белән аерылып торучы күлнең бүген менә шушындый хәлдә булуы тирә-юньдә яшәүчеләрне борчуга салган. Бик каты борчу китерә бу. Потому что без бит инде монда шуның хәтле гомер буе яшәгән дип әйтергә була. Мин яшь вакытта килдем инде монда. Мондый галәмәтне бер кайчан да күргәнебез юк иде. Аксия Чуварова күл кырыендагы Тарлыш авылында 33 ел яши. Заманында күлдә аккошлар йөзеп йөри иде, акчарлаклар бар иде дип искә ала. Соңгы вакытта су составы үзгәрә башлады ди. Белмим инде, значит, кто-то что-то вливает. Күл буенда йорт салып 1 ел элек кенә яшәүче Евгений Егоров бу хәлне табигый дип саный. Бу начар түгел. Естественный процесс. Күл суы ни өчен ачык зәңгәр төскә кергән? Моны ачыкларга бүген яр буена бер төркем белгечләр килде. Алар мәгълүматны социаль челтәрләрдә күргән. Экологлар су үрнәген алды. Мондагы матдәләрне тикшерү өчен лабораториягә җибәрделәр. Нәтиҗәсе 2 атнадан билгеле була. Биоресурслар комитеты җитәкчелеге кош-корт балыкларының булу-булмавын ачыклый башлады. Никакой гибели объектов животного мира. Монда үлгән балыклар да, башка хайваннар да күренми. Шуңа күрә экологик фаҗига дип әйтеп булмый. Якын тирәдә бернинди предприятие юк. Шуңа күрә суга нәрсә дә булса агызганнар дип тә әйтә алмыйм. Лайыш районы прокуратурасы бу хәлне тикшерә башлады. Алар сәбәбен генә ачыклап калмыйча, гаеплеләрен дә табарга җыена. Работа прокуратуры будет строиться в двух направлениях. Прокуратура эшчәнлеге 2 юнәлештә алып барылачак. Беренчедән, биология ресурслары буенча дәүләт комитеты ярдәм белән күлгә зыян салу фактын ачыкларга кирәк. Икенчедән, полиция белән гаеплеләрне фаш итәргә. Бүген монда экологларда җәмәгать вәкилләре дә бар иде. Аларны суның чәчәк атуы, яшел су үсемнәренең күп булуы гаҗәпләндерә. Цветение сине-зеленых водорослей – это проявление проблем загрязнения. Бу елганың чәчәк атуы шаккаткыч хәл, чөнки аның тирәсендә сәнәгать оешмалары юк. Минем уйлавымча, монда яшелле зәңгәрле су үсемнәренең булуы ул суның пычрануын күрсәтә. Димәк, аны чистарта башларга кирәк. Архиерей Татарстандагы иң зур күлләрнең берсе санала. Карс чокырыннан барлыкка килгән. Ул табигать һәйкәле статусында саклана. Һәр чак чиста булуы белән аерылып торган. Суның пычрануын кайбер белгечләр күл тирәсендә йортлар төзү белән аңлата. Монда хәзер 600 ләп үй бар, үзәкләштерелгән канализация системасы юк диләр. Впереди производственный объект. Бүген активистлар күл буен йөреп чыга. Бер урында калдык суларының күлгә агып төшү ихтималы бар диләр. Әлеге кадрларны алар прокуратурага юллаячак. Күлдәге начар үзгәрешләрне күреп, халык ярты ел элек КФУ экологларына мөрәҗәгать иткән була. Хәзер алар сулыкны дәүләт программасына кертеп чистартуны сорый. Күл табигать һәйкәле саналса да, аның тирәсенә бу статус бирелмәгән диләр. Нам необходимо. Безгә менә шушы мәрҗәнебезне саклап калу өчен республиканың, районның ярдәме кирәк. Фирүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.